Яшьләребез арасында мәдәниятебезнең данын үстерүчеләр аз түгел. Шундыйларның берсе популяр эстрада җырчысы Илшат Вәлиевне әйтеп китергә була. Табигать тарафыннан аңа көчле матур тавыш, киң диапазон, моң бирелгән. Күптән түгел Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Илшат Вәлиевнең концерты булып узды. Концертта безнең хәбәрчебез Фәннур Хасанов та булып кайтты. Илшат Вәлиев исеме татар җыр сәнгате эшендә кайнаган тамашачыларыбыз өчен инде таныш. Ул үзенең профессиональ хезмәт юлын Татарстан дәүләт фольклор ансамблендә солист булып башлап җибәргән иде һәм аның иҗат үсеше һәрвакыт күз алдында булды. Бүгенге көндә аерым концерт тамаша белән чыгыш ясарга өлгереп җиткән талант иясе. Бик ышанычлы, төпле җегет. Төпле дип әйтәм мин аны бөтен мәсьәләдә дә, сәнгать мәсьәләсендә дә, гаилә мәсьәләсендә дә, тормышка аек карашы белән дә миңа бик ошый ул җегет. Илшатның һәрбер җырында мәгънә бар. Ул менә төрле яклапта. Ул туган як турында җырлыймы? Ул анда менә бу әнкәй турында җырлыймы? Шул ук менә ул фәлсәфи якларына кагыламы? Ул барсына да ниндидер мәгънә сала һәм ул җегетнең фикере бар һәм әйтер сүзе бар. Репертуары бик бай. Илшатның әйтәсем килә, ул профессиональ дәрәҗәдә бергә үк шул ук вакытта халыкчан якын ниндидер шундый үзенчә эчтәлеге бар аның. Ул һәр вакытта да үзенең формасын тота. Һәр вакытта да дөрес җырлый. Аның бер нинди дә фальшивый әйбер дигән нәрсә юк. Илшат өчен белемгә, югары профессиональлеккә омтылуның чиге юк. Сөйләм теле камил, төгәл, баян, гармон, курай һәм башка музыка уен кораллары белән иркен сөйләшә ала. Репертуар байлыгы зур һәм киң кырлы. Һәр тамашачы зәвыгына туры килерлек, жан азыгы табардай җырлар бәйләме туплап, тере оркестр белән чыгыш ясау булсынга эшләү нәтиҗәсе. Үз алдына шушындый зур бурыч куйган егет баксаң артист хезмәтенә, сәхнә тормышына яшь чагыннан ук әзерләнеп килгән. Мин үзем культработник булып эшләдем, 14 ел Стартамак культура училищесын бетердем заманында. Илшат инде миңа бәләки класста укырга да кермәс бурын сәхнәдә ярып бирде. Шулай итеп сәхнәгә менеп китте инде ул минем кырыйда йөреп. Безнең өчен инде горурлык, улыбыз горурлык, талант бар аңарда Ходай Тәгалә биргән, Аллага шөкер. Тәртипле, акыллы, семьялы, иптәше дә бик акыллы, Илмира килене безне бик яратабыз. Икесе бер юнәлешкә карап матур итеп яшиләр, шулай булгач аларның киләчәкләре зур булыр дип өмет итәбез, Алла бирсә. Менә без үзебез дә өйләнештек, иртә 18 яшьтә өйләнештек, 33 ел бергә яшибез. Аллага шөкер. Безнең балалар да безнең кабатларга кергән дип белибез. Талант мәсьәләсендә әйткәндә инде безнең аның яклап та, безнең яклап, минем яклап та, родительләр яклап, әнисе ягыннан да гомумән алганда семья эчендә үзебез өчен йырларлык талант бар иде инде. Аллага шөкер, без шундый заманада үскәнбез. Ниндидер безнең әти-әниләр сугыш елларын күргәннәр, без тынычрак вакытта үскәнбез, әмма ләкин аларның шул авыр язмышында күңелнең өзгәләнгән минутларында чыккан бик моңлы җырлар, шул җырларны ишетеп үстек без. Аларның хис тойгыларын, аларның халәтләрен, аларның сүзе, аларның җырлары моңа аша күңелгә сеңдереп үстек. Шуңа күрә Аллага шөкер безнең зур шәхесләребез калдырган зур бай репертуар бар.
шул ук Илһам абый Шакиров, шул ук безнең Әлфия Авзаловалар, шул ук Хәмдүн апалар, алар инде сәхнәдән китсәләр дә, картаеп китсәләр дә, кеше күңеленнән бер кашан да китмәячәкләр, чөнки алар безнең күңелгә салып калдырдылар зур мирас итеп үзләренең зур моңлы җыр моң дарьяларын. Шуңа күрә без дәвам итәбез аларның эшен, шулай булсын дип ышанам, без дәвам итәргә язсын дип. Без инде үзебезнең балаларыбызга киләчәктә аны биреп калдырырга тиешбез. Үзебезнең милләтебезнең моңын, җырын бетермичә, киресенчә үстереп, тагын да гамәлләштереп, тамашачыга җиткерергә тиешбез. Сәнгатебез күгендә шундый талантларның кабынуы күңелгә ышаныч исти. Авырлыкларга бирешмичә, уңышлы эшләвен генә теләп калыйк. Шулай, сихри дөнья һаман алга дәшә. Бер күкрәп, бер килә яшнисе, кадерләрен белеп гомерләрнең. Яшисе дә әле яшисе, җырлыйсы да әле җырлыйсы. Хөрмәтле тамашачылар, чәчәкле язлар сезгә күтәренке кәеф, яшәү дәрт өстәсен. Киләсе очрашуларга кадәр.